Рамазан айы тамамланырга нәк бер атна вакыт калды. Аның соңгы 10 көне җәһәннәм утыннан котылып, җәннәткә керү дәвре булып санала. Әлеге изге көннәрне Кабан Арты мәчете мәхәлләсе ятим балалар турында кайгырта. Дәрвишләр бистәсенең 11-нче коррекцион мәктәбендә тәрбияләнүчеләр өчен махсус уеннар, ислам динен аңлату һәм тәганнәрдән авыз итү мәҗлесе оештырылды. Рамазан аенда моның өчен икләтә савап каралган. Турак Айзат Шаймарданов. Дәрвишләр бистәсенең 11-нче коррекцион мәктәбендә тәрбияләнүчеләр Кабан Арты мәчетендә көтелгән кунак. Рамазан аенда гына да аларның бирегә икенче тапкыр килүе. Табын әзер булуга карамастан, иң элек балалар гыйбадәтханәгә ашыга. Монда аларга ислам нигезен аңлаталар, махсус бүләкләр тапшыралар һәм Мөхәммәд пәйгамбәр сөннәте буенча ахырдан бергә зикр салаватлар әйтелә. Потом нам тут кормят, потом потал кидают всегда. Мы сюда часто едем. Уютно, тепло, хорошо. Спасибо большое всем. Хороший хазрат, очень хорошая мечеть. Я буду ее приезжать, посещать. Тирәнтен әлбәттә алар аңлап бетермиләр, ләкин менә шушы йөрүнең файдасы бардыр дип уйлыйм. Беренчедән менә шушындый җиргә чыккач, алар үз-үзләрен тотарга өйрәнәләр, кеше белән аралашырга өйрәнәләр. Мәхәллә әгъзалары бу көнне ятим балаларның тәрбиячесе ролендә дә. Аларның үзләрен җәмгыятькә кирәкле итеп тоюларын телиләр. Менә әти-әни бирә алмаган тәрбияне шушылындый зур мәҗлесләрдә, дин әһелләребез оештырган мәҗлесләрдә алар бик тә ала дип саныйм һәм бик тә сөенеп күзәтәм. Кабан Арты мәчете ятим балалар белән 90-нчы елда гыйбадәтханә янә үз ишекләрен ачканнан бирле эшли. Шуңадырмы үксезләр арасында намазга басучыларның саны хәзерге вакытта 10-тән арткан. Аларны намазга бастырырга түгел. Без балаларга шу әдәп, әхлак бирәбез. Аннары алар үзләр киләләр. Үзләр намаз укылар, үзләр гыйбадәт кылалар. Дәгъват кылырга тиеш. Кем ул Алла, кем ул Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Аннары намаз ул һәр кеше үзе эшли. 300 кеше өчен корылган чатырда авыз ачу мәҗлесе белән дәвам иткән бәйрәмдә балалар шоколадлы фонтан һәм махсус пешерелгән торттан да авыз итте. Айзат Шаймарданов, Андрей Корсинский, Яңа Гасыр каналы.